الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala кешеләрнең хакларын саклар өчен, тормышта тәртип булыр өчен, кеше бүйек дәрәҗәләргә ирешсен өчен ниндидер кануннар куя, ниндидер кагыйдәләр урнаштыра. Һәм шул кагыйдәләрдән, хаклардан берсе ул без еш, гел, көн сайын куллана торган әйбер, ул юл. Юл ул кешеләр арасында булган уртак бер хак. Һәм юлның үз кагыйдәләре бар. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Иякум вал джулуса фит турукат". Кешеләр йөри торган юлда утырудан сакланыгыз. Кешеләр йөри торган юлдан утырудан сакланыгыз. Һәм сахабалар: "Я Аллаһның илчесе, була шундый вакытлар, очраклар, кашан безгә юлда сөйләшергә туры килә. Бүтәнчә булмый. Юл өстендә". Һәм Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Фа иза абайтум илля ал-маҗлиса фа'ату ат-тарика хаккаху". Әгәр дә шулай булса, юлның хакын үтәгез диде. Әгәр дә шулай кирәк булса, юлның хакын үтәгез. Юлның хагы нәрсә соң ул дип соралгач, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Гаддул басар", харамга карамагыз. Күзегезне төшерегез. Кафул аза, үзегезнең басып торуыгыз белән, сөйләшүегез белән, хәрәкәтләрегез белән, эшләрегез белән кешеләргә зыян китермәгез. Ва раддус салам, әгәр дә сезнең белән исәнләшсәләр, "Ассаламу алейкум" дип әйтсәләр, ул сәламны кайтарыгыз. Вал амру бил ма'руф, яхшылыкка чакырыгыз. Ва нахю анил мункар, нашарлыктан тыегыз. Ва хуснул калам, бер-берегез белән сөйләшсәгез, яки бүтән кешеләр белән сөйләшсәгез, яхшы сүзләрне сайлап сөйләшегез. Яхшы булган рәвештә, кычкырмыйча, сүгенмичә, әдәбне саклап. Ва иршадус сабил, әгәр дә берәр кеше юлны сораса, адашкан булса, аңа юлны күрсәтегез. Ва туинул малхуф, әгәр дә берәр кеше muhtaç bulup kalsa yolda. Тегәрмәче ватылды. Машинасы ватылды.
Бүтән сәбәпләр аңа ярдәм итегез. Әгәр дә берәр кеше төшкергәч тә әлхәмдүлилләһ дип әйтсә, аңа ярхамукуллаһ дип җавап бирегез. Ва аинул мазлум, әгәр дә берәр кешене кимсетсәләр, золым аңа карата кылсалар, аңа ярдәм итегез. Ва аину алал хумула, һәм әгәр дә берәр кешегә берәр нәрсәне күтәрергә кирәк булса, аңа ярдәм итегез. Күргәнебезчә, юлның хаклары бик күп. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә бу хакларны үти алмыйсың икән, бу юллардан йөрмә диде. Бу юлларда утырма. Хакларны үтәсәң генә йөр. Чөнки ул синең түгел, ул юл уртак. Һәрбер кешенең аңа хагы бар. Һәм менә бүгенге көндә төрле машиналар килеп чыккач, төрле кагыйдәләр килеп чыкты. Һәм ислам галимнәрне аларны тикшергәч, күбесен кабул иттеләр. Һәм мусламаннарга да алар белән аларны кулланырга куштылар. Шулар арасында, әгәр дә синең машина йөртергә рөхсәтең юк икән, ярамый сиңа йөртергә. Гыйлемең юк икән, тәҗрибәң юк икән, йөрмә. Чөнки үзеңнең йөри белмәвең белән кешеләргә зарар китерә аласың. Шулай ук машинага утырыр алдыннан кара, яныңда хайван юкмы, кеше юкмы, бала уйнамыймы? Шулай ук зыян салмас өчен. Әгәр дә машинада каралган икән, кайышны ләктерергә кирәк икәнен, бу очракта аны ләктерергә кирәк. Ул бит уйнар өчен ясалмаган. Ягъни, әгәр дә аңның инструкциясе бар, инструкция буенча кулланмасаң, бу очракта берәр кешегә яки үзеңә зыян салсаң, ул синең өстеңдә. Шулай ук кешеләрнең җаннарын хөрмәт ит, кешеләрнең малларын, җаннарын хөрмәт ит. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин әҗли зәлика катабна аля бани Исраил." Без Бану Исраилгә яздык ди. Ягъни куштык, фарыз кылдык. "Аннаху ман катала нафсан бигайри нафсин ау фасадин фил арди факаннама катала ан-наса җами'a." Әгәр дә син кешене хаксыз үтергән булсаң, зыян салган булсаң, бөтен кешеләрне үтергән сыман буласың. "Ва ман ахьяха", акым аны торгызды, терелтте, ул бөтен кешене терелткән сыман була. "Куллу муслимин аля муслимин харам." Бер мусламанга икенче мусламанга зыян салырга ярамый. Тәненә, намусына, малына. Күп кешеләр машинага утырганда бик җиңел карыйлар бу мәсьәләләргә. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик җитди итеп карарга кушты. Һәм кыямәт көнендә моның өчен җавап бирәчәк. Шулай ук тизлек, әгәр дә нинди дә булса тизлек билгеләнгән икән, моның сәбәбе бар. Шулай ук бу тизлекне арттырма. Күп очракларда шуның өчен күп кешеләр һәлак була, үлә. Балалар әти-әнисез кала. Әти-әниләр баларсыз кала. Күп кеше инвалид булып кала. Моңар әһәмият бирергә кирәк. Әгәр дә светофорлар кебек, ишаратлар кебек куелган икән, аларны да сакларга кирәк. Бу бит ниндидер юлда тәртип булсын өчен куелган. Ислам тәртиплеккә шакыра. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Муса алейхиссалам таягы белән ташка суккач, 12 шишмә чыкты шул таштан. Һәм һәрбер гаилә, кабилә нинди шишмәдән эшергә кирәк икәнен белде. Ягъни тәртип булды диде алар арасында. Һәм алар тәртипне сакладылар.
Моның белән Аллаһ Тәгалә өйрәтә, әгәр дә куелган икән тәртип, безнең маслихатыбыз өчен, безне тормышыбызны җиңеләйтер өчен, бу очракта бу тәртипне сакларга кирәк. Шулай ук юлда сине кымаушаулый торган әйберләрдән ераклашырга кирәк. Ул телефон белән уйнау, җавап бирү, яки магнитофоныңны нык итеп кабызып, яныңда, яңа тирәңдә бер нәрсәне дә ишетмичә йөрү. Бу шулай ук тыелган. Әгәр дә син йоклыйсың килә икән, озак якламадың, ардың, юлга чыкма. Моның белән син үзең һәлак була аласың, яки бүтән кешеләрне һәлаккә китерә аласың. Нинди генә тәҗрибәле булма, ләкин кешенең тәне ул зәгыйф. Һәм юлда төрле очраклар була. Шуңар арган хәлдә, йокларга теләгән хәлдә машинаңа утырма. Шулай ук бик әһәмиятле булып тора. Ул машинаңны туктатыр өчен дөрес урын сайла. Ул кешеләргә зарар китермәсен, кымаушауламасын. Чөнки юл ул синеке түгел. Юл ул һәрбер кешенеке. Монда җомгада күпме кешеләр машиналарын килгәч тә җомгага машиналарын куя алмыйлар. Бүтән кешеләрне каплыйлар. Яраграк куй машинаңны, әз генә җаяу бар, урын булмаса. Ник син бүтән кешеләргә кымаушаулыйсың? Ник син бүтән кешеләргә юл калдырмыйсың? Ул бит синеке генә түгел. Машинаңның ачкычларын бәләкәй балаларга бирмә. Аларга менә бу әйберне уенчык итеп бирмә. Машиналарның тавышлары белән кешеләрне борчыма. Үзеңнең тиз йөрүең белән, кинәт урыннан кузгалуың белән, куркыта торган тавышлар белән йөрү шулай ук тыелган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ла яхиллу", халал түгел, харам диде. Мусламанга икенче мусламанны куркыту. Шуңар мондый куркытулар шулай ук тыелган. Әгәр дә күрәсең икән кешеләр үтә торган ишаратны, бу очракта алдан ук тизлегеңне, машинаңны туктат. Юлдан үтүчеләрне куркытма. Тавышларың белән, тизлегең белән. Машинада барганда үзенең шүпләреңне тәрәзәдән ыргытма. Беләбез, изге гамәлләрдән булып тора ул юлдан шүпне алып кую. Кайчан мусламан кеше машинасының тәрәзәсеннән нәрсәдер ыргыта, бу кире булган эш. Бу начар булган эш. Бу мусламан әхлакларыннан түгел. Әгәр дә сәлам бирсәләр, ишарат белән җавап бир, кулыңны күтәреп. Шулай ук, әгәр дә берәр фаҗига килеп чыкса, әдәпне сакла. Тавышыңны күтәрмә, йылмай. Ничек кенә авыр хәл булмасын, аны иминлек белән хәл итәргә була. Шулай ук имин булыр өчен юлларда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәткән кайбер гамәлләрне дә кылырга була. Беренче инде ул иман. Иманың өстендә эшләү. Изге гамәлләрне кылу юлда имин булыр өчен. Инналлаһ юдафиу анил лазина аману. Аллаһ Тәгалә иман китергән кешеләрне саклый. Инналлаһа ма'ал лазина тақау вал лазина хум мухсинун. Аллаһ Тәгалә тақвалы бәндәләре белән һәм изгелек кыла торган гамәлләре изгелек кылучылар белән. Шуңар
Хәтта юлда да изгелек кылудан туктама. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен китереп: "Я ибн Адам, и Адам баласы, салли ли 4 ракаат фи әүвәл ан-нахар, көннең башында 4 ракаат намаз укы, мин синең көнеңне ахырына хәтлек саклаячакмын." Бу духа намазы турында әйтелә. Афәтләрдән саклыйм, ширләрдән саклыйм, бәла казалардан саклыйм диде Аллаһ субханаху ва тааля. Үзеңнең көнеңне гыйбадат белән башла, намаз белән башла. Һәм Аллаһ тааля әйтә: "Мин үз өстемә алам сине көннең ахырына хәтлек саклаячакмын" дип. "Ва ман ятаваккал ала Аллаһи фахуа хасбух", кем Аллаһ тааляга тапшырды эшләрен, ул аңа җитәр диде. Шуңар тәвәккәлне дөрес аңлап, тиешле булган сәбәпләрне эшләп, кыш килде икән тәгәрмәчләреңне алмаштырып, тәгәрмәчләрең искерде икән яңартып, машинаңны карап, аннары соң Аллаһ Тәгаләгә тапшырып юлга чыгарга кирәк. Дугалары бар. Бисмилла дип утыр. Аятны укы: "Субханаллази саххара лана хаза ва ма кунна лаху муқринин ва инна иля раббина ламунқалибун" дип дугасын кыл. "Субханаллази саххара лана хаза ва ма кунна лаху муқринин" дип. "Аллаһумма инна нас'алука фи сафарин хаза аль-бирра ва тaqва". Аллаһ Тәгаләдән сора иминлекне һәм кешеләргә зыян китермә үз гамәлләрең белән. Һәрбер нәрсәнең хагы бар, һәм юлның да хагы бар. Шуңар юлга чыкканыгыз икән, юлдан барасыз икән, бу ишракта бу хакларны онытмагыз. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minin min kulli dhanb wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allah